Инде өткен балашақларыбыз, өспір шақлар яшілік еллары, көңеллерге жойылмаслық болып, қалды туған яқның жырлары. Ауылымның ұранынарына көпмі мәхәбәттері сыйған, сағындырып қайтыр ғази жерін, туған ауылынан кім тойған. Ауылымның ұранынарына көпмі мәхәбәттері сыйған, сағындырып қайтыр ғази жерін, туған ауылынан кім тойған. Хәтерләрдә буранлы қышлары, сандуғашлы жәйгі кишләре, язларында назларға тулышқан, дүрленген сүйу хисләре. Ауылымның ұранынарына көпмі мәхәбәттері сыйған, сағындырып қайтыр ғази жерін, туған ауылынан кім тойған. Ауылымның ұранынарына көпмі мәхәбәттері сыйған, сағындырып қайтыр ғази жерін, туған ауылынан кім тойған. Ораннардан гармон тартып узам, шаларса да инде шәшләрем. Гомер буе сиңа табынып сағынып, яшәү көче алып яшәдем. Авылымның уранынарына күпме мәхәббәтләре сыйган, сагындырып кайтыр ғази җирен, туган авылыннан кем туйган. Авылымның уранынарына күпме мәхәббәтләре сыйган, сагындырып кайтыр ғази җирен, туган авылыннан кем туйган. Сагындырып кайтыр ғази җирен, туган авылыннан кем туйган. Авыл ителгән Шихаҗиев Сыппухабовый белән Мәдинә Ташушы начар йортта яшәгәннәр инде, тыштан матур инде, конечно, 56 елда салынган үй. Алар инде туган авылларына китәсе килмәде һәм бүгенге көндә программа нигезендә менә шушындый бирелгән акчага шәһәр кызыктырмады аларны. Шушай матур иттереп, авылда бер иттереп үй салып тордылар һәм үзләре бүген бик канәгать матур иттереп яшиләр. Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Сыппухабый ничек хәлләрең? Әйбәт генәме? Ярар, бик матур утырасың әле, матур Мәдинә апасының хәлләре. Әйбәт генә, әйбәт генә, ярар. Шәһәрдә кайткан әле. Ничексең тормышларыгыз? Тормышларыбыз шул кадәр рәхәт, Әлфия. Рәхмәт яусың хөкүмәтебезгә, президентыбызга. Безгә шушындый матур йортлар бирде име. Без тырыштык име, балаларым аркасында. Рәхмәт Сорман хөкүмәтебезгә име. Авыл советы синең нигә рәхмәт, бик зур рәхмәт. Булыштыгы да рәхмәт яусын. Шул ди рәхәттә яшәйбез, вакытында пенсияны китереп бирәләр име. Иребезгә газлар кергән, сулар кергән, Аллага шөкер. Иремнең күп җиллар хезмәт иткән сугышта 8 ел буена шуның авырлыкларын күргәндер, шуның нигендә хөрмәтен күреп, рәхәтен күреп яшәп ятабыз, Аллага шөкер. Җилларга тынычлык бирсен Ходай Тәгалә, ирисләренә ипекәйләрне бирсен. Ходай Тәгалә менә шушылардан аермасын безне, Ходай Тәгалә күрсәтмәсен теге элекке афәтләрне, менә мин шуны телим. Демәле бу ирне җиткергә бик каты тиз тырыштык инде, потому что димәсәк әти белән әнинең яшьләре зур. Хит әзрәк кенә булса яшәп калсынайып тырыштык. Bir yıl içinde җиткереп кердек. Менә Аллага шөкер, ноябрь айы җитсә 2 ел була шушы өйдә иркенләп, Аллага шөкер, бөтенебез дә кайтып, сөенеп, Ходай Тәгаләгә, президентыбызга мең рәхмәтләр укыйбыз. Ул бу акчаны бирмәгән булса, бу без эшне башламаган булыр идек. Ул безгә шушы акчаны биреп, үзебезнең көчебез белән, тырышлыгыбыз белән, сезнең ярдәмегез белән, әлхәмдулилlah, шөкер, шушы район, Сарман район администрация башлыгына бик зур рәхмәт. Әти-әниләр озак яшәсеннәр дибез, ачык ишекләргә кайтып керсәк дибез.
Şu inin kuvanışın kürüp uzak yaşarıyızlar. Amin bir güzel. Bak ne elinde hükümetimiz şunday zor işler işler. Günde bizim al sovetinde bir dini 2 gün kaldı. Hafta hava bilası bakabilir. Hafta hava indi kazanan kvartirada. Sıfır hava indi şu şöyle motor ettirip avını yerler. Bir kayda gitmedi. Üzerine negizine torladı. Ana şu şunday motor ide yaşaylar indi sıfır hava bilemedin hep bağları yerden gidip tura. Sizge indi kileşektir beyhatlı kartlar. Koy hasret kurmuşu. Digizlikte, mullukta, Xudaydan nisira sağa şunu alıp, bəyxatlı terpeşe o güzel. Ne şu şunday motor ilerden multurmuşta yaşap yatalar indi bugün.